кадрлы дуслар, бүген бездә кунакта Әлфия. Синең фамилияң ничек инде хәзер? Татлы. Әлфия Татлы. Һәм без аның белән Төркиядәге тормыш турында сөйләшәчәкбез. Без синең белән бит инде күп еллар таныш. Һәм син Төркиягә күчеп киткәнгә ничә ел инде? 2 елдан күбрәк, почти 3. 3 ел, әйме? Гомумән шул тарих белән безне әзрәк таныштырып китә аласыңмы? Ничек килеп чыкты ул? Син гомумән минем әгәр дә ул сер булмаса инде, син чит илләргә күчеп китүгә теге каршырак идең бит инде. Әниең янында үзеңнең туган җиреңдә калу белән шундый фикерләр белән яши идең. Ничек килеп чыкты менә? Ничек шулай җөрьәт иттең дип әйтимме соң инде? Блин, я, наверное, теге предназначено было, что меня китергә, наверное. Мин не хотела, әнидән вообще китергә не хотела. Миңа әни прям, хәзер дә мин прям переживаю инде әни өчен инде. Мин дип әйтәм. Язмыштан узмыш юк инде, әйме? Бик долго искал инде, в поисках була инде. Мондагы теге мужиклар дип әйтимме? Теге ирләр белән танышканда, ничектер не моё инде, прям миңа прям ятмыйлар иде прям күңелемә. Мин искал инде, и минем бер знакомый бар иде, бер абый, аңа инде 56 что ли, аңа уже бик карт инде, турецкий кафеда эшләде ул. Монда. Әйе. Замля таныш идек, но ул уже киткән иде, уже Анталиядә иде. Ул миңа язды, говорит, Альфия, син говорит, еще замужем инде? Мин әйтәм, юк. Давай, говорит, мин сине познакомлю ни белән, с племянником ди. Мин әйтәм, давай. Мин думаю, ладно, пообщаюсь, посмотрю. Меня так-то турки отталкивали на самом деле, потому что моннан теге кафелар бар безнең турецкий. Аннан үткәндә вечно теге внимание какое-то теге миңа күрсәтәләр иде. Мин думаю, этот пошлый, короче, не хочу. Төркиядә булган юк югымы? Бар иде, Анталиягә барып кайттым, но мин опять же теге туркларга прям неем юк иде теге. Күңел тартмый иде. Күңел тартмый иде, белмим. Ничектер алар миңа эшек кебек тә тоела иде инде. Теге, может, уважение юктыр теге әйтәләр бит инде, типа, хатын, типа, өйдә утыранда, синең эшең өйдә, типа, авызыңны яп и так далее. Оказалось, что безнең мужиклар шундый күбесе монда. Да. Бу теге аралашканнан соң инде, әйме? Аралашканнан соң. Инде мин начала общаться, а он русский язык вообще не знал. Сез ничек интернет аша аралаша идегезме? Или ул үзе килдеме? WhatsApp'та сөйләшә идек. И мин ни белән утыра идем с переводчиком, Google переводчик. Ул русча да белми, татарча да белми, чисто төрек кешесе. Английский беләм, мин английскийны мин белмим, опять же, мин теге әйбәт белмәгән телдә тоже. Мне лучше на турецком попробовать, потому что татарчага ближе турецкий. Вот. И мин Google белән утырдым 1-2 ай. Аны аралашканнан соң ниндидер бер нәтиҗәгә килгәнче күп вакыт уздымы? Юк. Ул үзе ясадымы беренче адымны? Или ул инде күптән дә сине килеп алам диде. Ул үзе сине беренче күрүдән ошаткан булып чыга инде, шулаймы? Да. Ошатмаса инде алар, ул сразу теге әниләр белән шалтырата башлады инде миңа. Алар да вот нормально теге всей семье вот так вот на камеру миңа инде теге плохо мәйдем. Это же Эни. Ну, если аларның туркларның намерение прям серьезное намерение, алар сине сразу прям знакомят бүтән теге анда. Там родственники, туганнар анда, аларда прям теге инде тесно теге бер-берсе белән общаются. Монда кебек түгел. Аннары син күпмедер вакыттан соң инде ризалашырга булдың. Аннары үзең киттең, килеп алдыңмы, ничек үзе килде, таныштымы синең әниләрең белән? Да, әниләр белән танышты инде. Потом мы решили, что все без китәбез как мы вместе. Туй, никах, алар кайда үтте сезнең? Тегендә. Никахны без монда ясадык киткәнче. Теге пуштый нәрсә ясамадым инде, просто чтобы не булды. Бергә китергә мөмкинлек булды инде. Анда баргач, кайда килеп кирдең син әниләре белән бергә яшәдеңме? Ничек син гомумән? Анда баргач, безне заселилдеме? Башта теге апаларына двоюродный да түгел, троюродный получается. Ну, анда теге бик тесно связанный была бер-берсе белән. Братна калдык. Анда хатыннар килгәчтен выбирают мебель по своему вкусу. Без ездили, то есть смотрела, какая мебель мне подходит инде. Сез килдегез Төркиягә, аның исеме ничек? Бурак. Буракның, димәк, үзенең фатиры яки өе бар иде. Һәм син анда килгәч, ул өйне бизәргә тиеш буласың инде. Син сойлыйсың, ничек өйнең инде булуын телисең, һәм син теләгән бөтен әйберне алалар, әйме? Ну да, именно мебель буенча. Әйе. Потому что посуда, она все, что кухня до меня относится, даже посудомойка, да.
и не холодильник аларны хатын-кыз алырга тиеш. Димәк, син мебель сайладың. Ага. Аларны алып барып урнаштырырга тиеш булалар инде. Аннары сез анда күпмедер вакыттан соң күчтегез. Да. Сез нинди шәһәрдә яшисез? Ул ниндидер районмы инде? Район Район ничек атала? Коджейли провинция. Мгм. Biz Анда hazır күченәбез инде уже. башка җиргә. Анталия, ну опять район. Кемерда. Кемерда? Инде. Ага. Ой, шундый шәп. Килерсең. Алырсыз обязательно. Ха, туристическая зона була инде и русскоязычный кешеләр күп була инде янда. Анда татарлар да бардыр әле. Үзләсәң. Татарлар да бар, наверное, да. Син үзеңә кайткан шикелле буласың инде миңа карасаң да Без без бардык, бөтен нәрсә. на 3 дня инде просто карарга. Ага. И вот үткәндә кешеләр сөйләшә бит инде. Үзләр русча сөйләшә. Процентов 80, наверное, русча сөйләшә. Ничек шунда күчергә булдыгыз? Аның эше Эш менә шунда. Алар үзләре бөтен туганнары белән шул Каджаэли дигән районда яшиләр инде, әйме? Бүтән туганнар белән яшәләр. Димәк, син килеп кирдең, алар сине ничек кабул иттеләр? Ну вот без төнлә кайттык, килеп кердек инде. Мин инде стесняюсь, миңа как-то мин теге мужик үземнең мужны дагы бик танымыйм бит инде. Получается. То есть күрмәгәнмен. Миңа было прям Бер туган абыйлары булса әле шулай охшаган инде. прям теге ни инде. Мин авызына ача алмыйм, короче, ни. Утырдым инде. Анда безәр утырып ашарга да кирәк, үзеңнең киенергә дә җаеңны табырга бөтен нәрсә кыен булгандыр инде. Ну миңа кыен иде, но алар шундый теге ачык кешеләр, прям теге, ну ничектер сиңа шундый әйбәтлек белән теге карыйлар инде, булышырга тырышалар инде. Например, мен иртән тордым и сразу инде әнисе килгән, шул апаларына инде теге завтрак ясадылар инде, утыртып ашаттылар, эчерттеләр инде. Өстемә килмиләр, потому что теге ни беләләр, что мин особо теге сөйләшә белмим инде, яңа килгәнмен. Теге сөйләштермиләр дигән. Потом неделю, вот через неделю без үзебезнең күчтек, но опять мен бер үзем. Мин бер үзем булганга гырт әнисе гырт иртән торгачтым гырт миңа килерсең ди инде. Ну мин инде ходила на что где-то 2 месяца. Иртән торам, то есть теге завтракка китәм әнисенә. И иремне шунда көтәм әйләрендә. Ул иртә белән турып килгәнчеме? Әйдә эштән китә. Син аларда көтәйдең эштән кайтканнан инде. Анда көн буе нәрсә эшләргә? Бер дә эшләмисең, мен старалась теге телевизорны ачкач, например, мен первое время вообще аңламыйдым анда новости, анда мен прям менә байтып утырайдым, миңа прям шундый не иде. Мин думаю, турецкий учила, вроде бы теге әзрәк беләм инде, әйме? Анда бер нәрсә белмәгән шикелле булып чыктың, әйме? Да, потому что новости вот сөйлиләр, и мин бер дә аңламыйм новостилар, нәрсә ул сөйли вообще. Ну син әйтәмсең, кая килеп эләктем мин? Ну да, нәрсәгә болай булды соң бу ди. Мен булдалай койдам мен. Нишлим мен монда? Миңа так было, и прям тяжело было, вот честно, но гомориде. Ну интернетында теге безнеке кебек теге 300 рублей платишь, анда 25 гигабайт түгел, а 5 гигабайт как раз таки вот 500 рублей иде багай тогда. Күпкә кыйбатрак инде. Ну кыйбат. И сразу бетә. Минем iPhone просто вот аша бетерде 2-3 көндә аны. Ничек әйтергәннәр, минем әнигә сообщение язасы бар ди. Вот, шуның белән тяжело иде инде, да. Аларда бармы ниндидер менә безнең халыкта бит инде чит милләт кешесенә ничектер башкачарак карыйлар. Әле син күз алдыңа китер, татар гаиләсенә килеп утырды ди. Ну белмим, булсын бер үзбәк кызы мәсәлән инде, ул татарча да белмәсә, гомумән бөтен башка дөньяда яшәгән булса. Безнекеләр ошымя, кажется. Караш башка, әйе. Анда бармы ниндидер башка ни? Ну мен шундый, может, әйбәт Гаиләгә эләккәнсең. Да, потому что әнисенә әйбәт. Мөхим йомшак иде, теге өстемә килмәйде, мин могла теге йоклый сөйгәндә ятып йокларга, например, или йоклап китәргә вообще перед телевизором. Булышайдыңмы үй эшләре буенча? Мин вообще бер дә эшләмәдем. Мин Алар- до сих пор бер дә эшләмим. Изначально үй эшләрен эшләми идем, потому что әнисе бер дә итми иде. Янда аларның 4 кыз бар, 4 кыз. Син мәсәлән әйтсәң, әйтәгез, мин анда жуам, мин пешерергә булышам, турыйм ди. Мин пешерә, иногда ошарга пешерергә могла. Иногда редко теге килеп китә бит инде ни. Илһам. Илһам булганда могла пешереп куярга да бер нәрсә. Болай бер сүз дә әйтмиләр инде. Ну анда бөтен нәрсә эшләнгән, эштә юк инде, шулай булып чыга, әйме? Ну кызлары бар, 4 кызы бар, бер кызы Алар прям бергә яшиләр. иртәннән кичкә хәтлек бәләкәй бит алар да. Китте инде ул кыз бузурысы. Хәзер нәрсә? Хәзер дә эшләр, үз өеңдә дә эшләмисең булып чыга. Ничек? Үз өемдә эшлим инде, үз өемдә. Анда уж минеке. Эш күп түгел инде. Вот. А так инде миңа муж әйтә иде сразу, вот говорит, бездә монда 4 кыз бар. Син
почему говорит тогын сен іш ішлейсің 4 қыз жетмей что ли то есть у меня ішле неге утуранда мұны ішле вообще андай бір етмейді. Бурак не үшін менә шулай Россиядан дип әйтик, менде Татарстаннан дейікме кыз эзләргә булган. Ул турыда гомумән сез сөйләштегезме? Анда төрекләр арасында үзенең ярын таба алмаганмы инде? Ну белмим, ничек шулай килеп чыккан. Мен андай бер сөйләшмәдем. Ул миннән никогда сораганы юк. То есть до тебя там кеше, мужиклар турин, вообще типа таныш. Мөнәсәбәтләрең әйе булдымы, юкмы? Ул бер кашына сораганы. Вот бу көнгә хәтлек аны вообще сораганы. Беренчедән симпатия булгач инде, икенчедән аңа өйләнергә кирәк, син дә кияүгә чыгарга каршы түгел дигәндә, менә шулай теге вакыйгалар шулай килеп чыкты, сез өйләнештегез. Аннан соң бит әле башлана характерларны сынау дийме, сыналуы дийме, гомумән кеше буларак. Башына нәрсә белән була? Ни теге? Нәрсә легко дип әйтәме, җиңел. Потому что мен толком аңламый идем. Нәрсә әйткәнеңме? Нәрсә аңлатырга тырышкан. Ничек дип әйтим? Вот то, что теге татарча сөйләсәң инде, русчага перевод итәргә тоже теге, можно теге нитәргә, ялгышырга. Анда то же самое. Мен могла ул беренсе әйткәндә теге үземдә перевести инде, и аңларга по-другому, например. Хәзер тоже иногда бывает, у меня переломата. И анда как-то кешеләр шулай спокойно итеп общаются. Мен вообще талашканнарны даже күрмәдем кешеләрне берсе белән. Или грубо сөйләшкәннәрен күрмәдем. Алар ничектер йомшак берсен аңлата. Мен даже помню, вот мен беременна киттем. Минем авырта иде инде как бы. И миңа вот государственная больница была. Мен там врача позовите, как бы, вызовите врача деди менде. И аларда врач юк. Врачка позвонили, объяснили, а врач айтты, в 16 недель выкидыша не может быть. И мен начала вот охырга инде. Мен просто вот как нәрсәле Татарстаннан Россиядан келген кеше кебек. Мен теге псих олдым, мен не могу теге, тем более беременна теге эмоциялар теге чыгып китә. И менә мужик теге кошында тора, шык тибинде. То есть не ругайся, толку нет от того, что всем будешь ругаться. Вот на самом деле, потом вот үзем аңладым, от того, что мен анда вот аларга окырам, толку нет. Алар не пунктуальный, пунктуальность вообще туркларда юк. Үзара аралашканда инде алар теләсә нәрсә әйтергә мөмкин, әйме? Теләсә нәрсә әйтергә мөмкин. То есть теге серьезно воспринимать анда. Әзерләнеп куясың син сәгать 12-гә, ул юк. Ау, юк да. Аның турыда сөйләшсәң, мәсәлән, мен барыбер мәгънәсе мен прям теге беренче вакытта нервничала инде. Мен там заведи тегене тетрадь, дневник ты яз. Пиши мне там все, что тебе надо сделать, все, что это мне керек түгел. Кайчан искә төшә, шунда эшлим. Кайчан этот, когда смогу, когда этот я не сделаю. Бармы менә шундый гадәтләр, шундый сыйфатлар сиңа охшаган, менә бездә булмаган, син алардан үрнәк алган, сокланган аларга менә гомумән менә Төркиягә күчеп киткәч, игътибар иткән шундый плюслар бармы? Ну, наверное, теге спокойствие инде. Прям үзеңдә генә Турция барган бар бит инде. Анда килгәчтендә ничектер вот шундый тынычлык килә күңелгә, эчкә. Вот тыныч, анда всегда так. Всегда шундый рәхәт, тыныч прям. Кешеләр үзләре спокойно шундый теге бер начарлык килсә дә, ничектер Аллаһ Тәгаләгә полагаются. Ул шул дин белән бәйледер инде мәгән бер өлеше, әйме? Наверное, дин белән. Все это Аллаһ дип әйтәләр инде, что-то тегене авырлык килә. Еще шундый плюс теге, опять же, Аллаһ Тәгалә белән бер нәрсә булса анда, если сиңа теге плохо, например, инде күңел тынычлыгы бетә бит кешенең. Сиңа вот бөтенесе утырып может Коръән укырга или суны, например, әнисенә әйтәм, әнисе суга укый, и сиңа бирә эчәргә. Прям рәхәт булып китә. Бөтенесе, например, хәзер әйтәм икән, вот әни вот такой случилось, син можешь дуа кылырга минем өчен? Алар все вместе дуа кылалар синең өчен. То есть это реально мен күргән инде. Аларда менә дингә мөнәсәбәт күпчелек кешеләр дин тота булып чыга инде, шулармы? Анда бөтенесе на самом деле дин анда, ну, эскеше инде теге.
Мен көргенім Көргені жоқ, жоқ, но иә? бар дейлер енді. Ну, бар андай кішілер. Христиане бар енді теге Туркия. Менің көргенім жоқ. Может, Кемерда как раз мен аларны көрермін. Мен тұрған жерде алар жоқ. Сиңа ошамаган яклары менә аңлашылды пунктуальность буенча инде, әйме? Тагын Бик авыр иде. Әйе. Белмим инде теге. Нәрсә әйтергә могу. Ну, әйтергә ярадыр, мәсәлән, син әйткәнең тәмәке тарталар дигәне бик күп. Бүтін жерде тарталар да. Бала кырында тарталар это тяжело. Бала кырында булганда. Хатын кызларда, ирләрдә. Ага. Диндә булуына карамастан. Юк. Намаз кылу тоже аларда юк инде. Намаз юк. Это Ничек шулай? мало кемдә бар. Дин, нәрсәдә чагыласың аларның дин тотулар? Алар ураза тоталармы? Туталар. Бүтін суразатта. Ураза тоталар. Тагын нишеләр? Курбан чалалардыр инде. Ну, живут инде теге как-то по Дин исламу буенча кебегенде яшәйләр, әйе. яшәүчеләр, но намаз кылмыйлар. Мгм. Бер 80% точно кылмый. Если даже сен теге мында бит инде вот по-любому вот күрәсең теге ябык Ябылган булса, димәк намаз укый дип намаз укый дип әйтәләр бит инде бездә. Вот Әйе. Мен привыкла то, что күрсәң по-любому укый бит инде, но ул сен даже теге не Сәлам да бирешәсең бит инде. постесняется, если сен ана сорыйсың намаз укыйсың дигәндә теге если только покрылась и укымый. Будет теге стыдно, а анда юк андай бер. Сиңа намаз укуыңа, мәсәлән, ничек карадылар? Сәерсенеп карадылармы? Юк, наоборот, типа молодец дегенде, как гордились ими. Ну, сокланып карадылар инде. Потому что аларда теге не булгач, бүтүн кишидеги Ну, укымагач. бәлки булдырып та, җиткезеп тә, өлгереп тә бит алмый торган төрле ни була бит инде. Теге, ничек дип әйтим, тормышның төрле вакыты булырга мөмкин. Булдыра алган кеше иман җитеп бетмәскә мөмкин. Мен нәрсә аңладым, вот именно ислам ягына инде. Исламны именно менә шундый динле якларда соблюдать намного тяжелее, чем монда. Шулаймы? Нигә шулай? Белмим, авыррак. Все равно хатыннарны күбесе өйдә утыра инде. Вот алар өйдә утыралар, ялар утыралар перед телевизором. Көннәр буе. Да. Ну, җыештыра инде иногда шунда инде. Бездә бит инде күпчелек зикреттагы хатын-кызлар дип әйтик, алар нәрсәдә булса эшләргә тырыша анда, үзенең бизнесын ачамы, очрашуларга барамы, балаларыннан да низдер теге паркларга, развивашкаларга фәлән дигән, ну, гомумән хәрәкәт башлана дип әйтергә кирәк инде. Анда утыралар һәм телевизор карыйлар. Күпчелек шулай, әйме? Вообще күргәнем юк. Мен даже развивашкалар мен эзләдем инде, әйме? Безнең торган җир, ну, как провинция бит инде ул. Провинция булгач бәләкәй җир инде. Анда вообще юк. Бассейн эзләдем балага, например. Опять же, бассейннар юк. Спортка мөнәсәбәт ничек? Спорт белән шөгыльләнәләрме? Спорт заллар мәсәлән бармы? Спортзаллар бар инде, но в основном мужиклар анда. Хатын-кызларга шулай кызык түгел, әйме? Хатын-кызга кызык түгел. Анда бар, пилатес та бар, теге төрле направлениялар тоже бар. Но мен күрмәдем, что прям. Алар эшкә чыгып эшләү дигән әйбер бармы соң аларда хатын-кызларның? Алар эшлиләр. Алар нәрсә эшлиләр? Государственный җирдә дә эшлиләр. Кафеда да эшлиләр. Теләсә эшли, теләмәсә эшләми булып чыкмый, Да. шулаймы? Менә синең белән ул турыда сөйләшү булганы булдымы? Мәсәлән, син кайда эшләр идең? Анда бәлки теләгең бармы? Кайда булса барырга эшләргә, киләчәктә Юк. анда бит. Юк, бар инде теге социальный теге ни кешеләр, иштеп әйтәләр. Современный дип әйтәләр инде аларны. Соцсети дип әйтәләр. Андый кешеләр бар инде, которые хотят теге университетка анда барырга инде, укырга инде. Потом эшләргә бер әйбәт җирдә инде как бы. Минем аннары синең белән бала табу мәсьәләсендә бераз сөйләшәсем килгән инде. Син хәтерлим, Россиядә сиңа операциялар ясарга кирәк дип әйткәннәр иде. Гомумән, ничектер күңелсезрәк киләчәк язганнар иде дип әйтимме соң инде. Һәм Төркиягә киткәч, ул синең бөтенләй киресе белән әйләнеп чыкты. Менә шул турыда бераз сөйләп китсәң, миңа калса, ниндидер өметсез очракта калган кешеләргә дә бер үрнәк булыр иде шикелле. Ну да, ну минем монда вот, ну, операция да булды инде, кисталар белән. После этого инде минем, ну инде миңа теге җин гормон янда яздылар инде, мин алар шу хәлдә иштем, минем уже желудокны бетерде алар, например, мен уже тошнило теге. Миңа, ну прям плохо иде инде. Мин морально мен төштем инде, потому что типа вот не удалишь там, не бала тапмыйсың инде, все типа там. Вот тебе надо родить там в течение года, ты вообще это сон килткештен.
потом тогын бір тапкыр операция ясайм дейм мага. Айтам, не хочу мен айтам. Аллах Тағала берсе бере, бермесе бермей. Мен кеттім шулай. Мен не хотела екінші тапкыр операцияға. Ну біріншісінің де пайдасы болмаған бит болып шыға бит. Болмады. Думаю, ладно, что будет, то будет деме. Хайырлысы нәрсе көрсеткен, шул булайын все равно. Эймей. Шундан соң Турцияға кеттім бит инде. Бардым, айтам, әне барайық әлі неге? Гинекологу запишите меня дедім инде. Конечно же, мужға сразу айттым, что менде вот такие проблемы есть дедім. Ну, аның белән келеште инде син әйткән. Болсын, Аллах Тағала берсе бере, бермесе бермей. Как-то, ну, спокойно тоже. Қойттым, ну, келгеш те шул әнесі белән барды. Карады инде теге шундай үзе кар инде. Мен там кисталар юкмы ни дим инде. Говорит, тут ничего, нәрсә әле? Куркыныч. Куркыныч бер-бердә юк говорит монда. Это ничего юк инде. Юк говорит ничего. Мына берен говорит, можно спокойно забеременеть ты. Мен айтам, ну ладно. Шундай не инде нәрсә әле? Ачыш булды инде бу. Думаю, то ли монда врачи не те. Теге мен хатлык йөргәннән соң сомнение килә бит инде. Ну и. То ли мен айтам, белмим инде, что-то не поняла. Врач келгәнче сине ала сначала за шторку медсестра. Яткыра, то есть животны ача, покрывало белән каплый астыннан. Анда ширма бар, где можно переодеться инде. Врач күрмәсен өчен. Ширмада теге итәсең, тишенәсең, ятасың, сине каплыйлар. Шайтып, ну, УЗИ карыйлар инде, например. Если анализ алырга, опять же, сине яткыралар, аякларын куеп ятасың бит инде. Өстеңә покрывало бит, нетелер каплыйлар полностью инде, простыня. И врач теге астаңа теге, ну, как-то күрер-күрмәс кенә ала, например, анализ. Теге безнекеләр кебек байтып ачып теге күзләрен байтып, а у тебя там вот это есть, а у тебя то есть, теге нәрсә күреп чыгара башлар бит инде безнекеләр. Там язва, не язва, или нәрсәләр бар бит инде. Вот это есть, вот это вот то есть, вот это надо лечить сиңа. Вообще харамыйлар байтып, то есть. Мен так успокоилась. Бала тапканда ничек? Бала тапканда анда бик әйбәт дип әйтмим, ниде, государственный да. Если ты хочешь родить платный да, то это стоит ниче иде? 3000 лир, получается 30 мең инде. И плюс төлейсің за палату, и еще там да, мелочьларға тоже төлейсің инде. Если ты хочешь родить платно. Анда күпкә яхшырамысың түләүледә? Түләүледә да, ну, нормально. Теге әйбәт врачны табырга кирәк. Просто барып мен платный рожать, вот я врачта әйтергә ярамый, тоже отзыв булырга кирәк. Мен әйтмим анда, что врачлар безнең врачлар намного лучше. Вот безнең врачларга дай технику, которые в Турции, алар, мне кажется, вообще вот бутнеберне вот это вот алар. Теге горы свернут безнекеләр. Андагы шартлар булса дип әйтәсең инде, әйме? Безнең врачлар бик, мне кажется, очень даже сильные. Анда гомумән сез Россиядан килгән татар һәм урыс кешеләре булган гомумән шундый аралашу сезнең бармы? Андый кешеләр белән элемтә тотасызмы? Безнең вот провинциянең группасы бар, например. Анда күпме соң? Анда половина украинок или половина русских. И украинкаларда бик русларны, татарларны ярата дип әйтмим. Икенче төрле мөнәсәбәт. Алар төрекләр түгел инде. Алар икенче кеше бит. Менә моннан күчеп киткәч, анда ашаулар, ризыклар бөтенләй икенче бит инде сиңа ияләшергә авыр булмадымы? Юк, икенче. Как бы тавык инде. Рис инде. Монда пешергән гадәти ризыкларны син анда пешергәнең булдымы һәм яраттылармы? Бәлеш пешердем. Бәлешне, ну, так себе инде. Пирог диделәр инде. Потом пельмени яраталар инде, пельмени ашыйлар, да. Мен мужик ярата инде. Теге борщ кебек әйберләрне вообще. Калыпта карамыйлар инде. Юк, нәрсә бу? Кызыгызны нинди телдә тәрбиялисез дип әйтимме соң? Нинди традицияләрдә тәрбиялисез? Турецкий, русский инде. Ну, татарча сөйләшкәч инде мен татарча да иногда сөйләшәм. Барбыр сагынасың бит инде. Традициялар буенча ничегрәк? Менә бездә бар бит инде, мәсәлән, сабан туянда, бала тугач бәбишәй үткәрү, тагын нәрсә, менә төрле, ну, халык бәйрәмнәре бар бит инде. Аларда, Төркиядә, төрекләрдә ниндирәк бармы аерылып тора торган? Монда инде Рамазан бәйрәм,
Курбан бәйрәме. Потом инде бала тапкач инде не то что бәйрәм. Теге бәйрәм ясамыйлар инде. Фотосессия ясыйлар инде прям ниде. Тапкачтында шул роддомның күлмәгендә бүлмәсендә бизиләр. Обязательно теге матур итеп киенергә кирәк, пеньюарлар заказывать инде 3 ватның. Теге озынмы, кыскамы, сиңа карап инде. Тапочки анда с пушинками инде. Балаларга инде полностью кичкенә туган бала бит инде. Аны прям переодевают теге ниләргә, костюмнарга, фотографиялар төшерәләр. И не бар. Мәүлид укыталар. Как бы бала тугачтын, аңа Коръән ашы ясыйлар. Анда инде табасың үзең инде Коръән укый торган хатын-кыз инде. Потому что только хатыннарны гына җыялар. Например, бер бүлмәдә хатыннар, но алай булмый анда. Мин күрмәдем вообще. Обычно 2 итнетәләр, 2 квартира инде. Потому что анда часто теге 5-нче этажда, например, сине әйләнеп торыдыр, а 2-нче этажда может син торасыңдыр. Часто шундый бер. Если нет, то урамда. Урамда, например, мужиклар, а синең квартираңда хатын-кызлар. Анда еще мәүлиднәр нидә бар әле, типа как нәрсә әйтәләр әле? Сами Юсуфларны җырлый әле. Нашид. Ага, типа нашида даган, потом булай итеп, короче, әйләнеп нашид в конце сөйлисең. Кызык инде. Как это? Туйда ничек ниндидер үзенчәлекләр булдымы? Туйда инде үзенчәлек инде. Не, когда сине теге бастыралар ирем белән ике кызны, там вешают ленточку инде теге мондай красный инде. И кешеләр в очередь тезеләләр, то есть родственники, и сиңа там или деньги, или золото теге прикалывают. Кызык. Кызык. Әле син вакытта теленә дә юнда белмисең бит, ничек үтте ул туй бәйрәме сезне? Ну мен белмим инде, мен сөйләшмәдем. Басып тордың инде шунда. Как куколка. Просто басып тордым инде. Вот. Потом инде алар конверт инде теге ниләргә бөтен җиргә тыгалар инде. Потом кайткач инде салдырып бөтенесе шутлыйсың инде. Вот. Но мен анда да не понимала әле толком бер-берне дәген. Нәрсә шутлаларына мен даже не помню. Үзләре алып шутлыйлармы ничексең? Инде үзең алып шутлыйсың. Гаиләдә нинди булса кагыйдәләр, традицияләр бармы? Мәсәлән, анда иртәнге аш хәзер булырга тиеш дигән, анда белмим, кич белән фәлән сәгатьтә кичке аш ашарга дигән, анда бергәләп каядыр барырга дигән. Ну, завтрак обязательный бер. Завтрак вот теге мондай огромный теге бәйрәм кебек завтрак это норма. Көн сайын. Аны син оештырасың яисә бөтен туганнар бергә ничегрәк анда? Например, мен могу теге икенче көннән әйтергә, за день инде әйтергә, иртәгә миңа завтракка килегез. В 10 часов анда, в 11, 12 табылырга может. То есть, не түгел. Көтүп утыралар инде, пока син киләләр инде, син сразу готовишь инде стол теге огромный. Не, бу огромный стол, бөтен сезгә тулган була инде завтрак белән. Вот. Или, например, син барасың. Мен могу шалтыратып әйтергә әнисенә. Мен завтрак, как бы, без иртәгә завтракка киләбез. Или, например, берәр родственнигына можем шалтыратырга, мы завтра придем на завтрак. Сиңа да шулай. И алар сиңа не могут отказать. Сиңа да шулай шалтыраткандар бармы соң? Юк. Әтисен әйткән бар, берничә тапкыр инде. Завтрак ясали, завтракка килик әле дигәндә. Уярта мен шарап пешергәндә. Син ничектер башка төрлерәк пешерәсеңме? Наверное, может, шуңадыр. Булышалармы соң баланы карарга? Сестренкалар булыша. Юк, алар миңа всегда вот әтисе может килергә, например, миңа дигәндә баланы бир, типа киендереп миңа, мен пойду гулять. Әтисе инде. То есть этот дедушка инде, бабай. Шулай әйтергә может. Или мен аларга баргачтын, ала да чыгып китәм моның белән, например. Кайдыр гулять дип киләләр. Син әйтә аласыңмы соң? Ой, бармагыз әле анда. Бүген минем. Юк, менә бugал инде андай берләр. Ул миңа килә, например, мен аны с порога бурып җибәрәм. Ул обижается. Мен сиңа алып киләдем дип китә. Ну, пару раз было. Аннары ничек? Мен не хотела, или бу шетләргә җыенам. Алар не понимают андай берне. Аларга да сәер булгандыр инде, димәк аларда не принято, аларда кабул ителмәгән инде баш тарту килгән кунактан шулай бит. Да. Син әйтәсең, бүген без авырыбыз, гафу итегез. Аннары соңра үзе оныта идеме ничектер сезон. Оныта инде ул сразу итә. Нәрсәле? Аның кире кайта, аның калмый. Менә элек ниндидер Төркиягә кияүгә чыгып китү бер
әтиәниләр эшендә инде нидер бер проблема, нидер бер куркыныч хәл шикелле сөйләнелә торган иде. Хәзер гомумән мин аралашканда еш кына ишетәм, кызлар киресенчә кияүгә чыгып китү турында хыялланалар. Анда ничектер төрек егетләре үз-үзләрен яхшы карыйлар, алар теге матур бит инде кыяфәтләре белән дә, ничектер аларның тормышлары да җайланган шикелле, яшәүләре дә рәхәт шикелле, гомумән кызыгалар. Шундый тенденция сизәм инде. Нәрсә киңәш итәр идең? Үзләренең теләкләре артыннан барсыннармы, яисә инде башта үз җиреңдә үзеңә насыйп кешене җитәрлек дәрәҗәдә эзләргә һәм аннары гына алга таба адым ясаргамы? Ничек уйлыйсың? Ничек киңәш итәр идең? Мне кажется, башта эзләргә кирәк, үзеңнең җиреңдә инде. Если сине прям тянет инде, синең теге Күңелең тарта. культурада, теге була бит кешенең прям күңеле тарта, ул не хочет инде. Бывает теге бер желание булганда, например, син желаниеңа бит все равно барасың. Синең прям Әгәр дә күңелең тарта стремление. икән, димәк, Күңелең тартса да барып теге интернеттан по знакомству кияүгә чыгарга кирәк түгел. Турклар там что өйрәнгәннәр, монда Россиядан килгән хатыннар йомшак бит инде. Шуңа да сөйлиләр бит төрле ниндидер куркыныч нәрсәләр дә сөйлиләр. Конечно, андай кешеләр бар. Нинди очрак, үзең беләсеңме ниндидер очраклар? Надо через знакомыйсыз вообще общаться кирәк түгел. Если Белмәгән? только сине белгән кеше познакомит. Ә белмәгән белән вот честно лучше не стоит, потому что әллә инде кешеләр бар. Алып килеп, кияүгә чыгып, потом өйдә ябып куйдылар. Андый очраклар да бар. Конечно, анда күбәйбер бар. Или бар, не турки, например, инде, курдлар бар бит инде. Бик әшәк кешеләргә дә ярамый инде, но алар бик әшәк кешеләр бит, честно. Алар хатыннарны как раз таки вот сиди, теге Телевизорны карап сиди утыр. дома, теге ашарга пешер, җыештыр и все. Димәк, теләк кенә дә бер нәрсә дә түгел. Иң башта ышаныч, үзең ышанырлык булырга тиеш инде, шулай бит. Уйларга кирәк, башың белән уйларга кирәк. Инде башымнан кирәк, мин влюбилась дигәндә, онсында әйбәт дигәндә, алар туркиялар бөтенесе дә әйбәт. Теге баштан инде. Алар бөтенесе дә йомшак, анда теге подароклар бирәләр анда и так далее. Или теге знакомиться дагы әйтәләр, әнием юк, әтием юк, анда типа минем беркем дә юк. Вот Минем өем бар, бизнесым бар. Минем бизнесым бар анда, шундый бизнеста эшлим, шундый теге холдингта анда әле кая машинам бар, квартирам бар. Ошо әйтеп алдаган кешеләр вообще күп бар. Потому что беләләр безнекеләр теге Нәрсәгә тотырга, әйме? Безнең хатыннар йомшак бит инде, алар добрый. Ышанучан. Тегендә турчаклар андый түгел. Алар просто кияүгә дә чыкмыйлар. Яраткан кеше булса да чыкмыйлар. Нинди шартлар куялар алар? Золото. Күпме? Менә төрек По граммам әйтә алмыйм, но вот браслеты бар, сколько граммалар интересно. Вообще әйтә алмыйм, карамадым, потому что по граммам. Ягъни син төрек кызына өйләнергә телисең икән, синең Сиңа күп акча бик кирәк. күп акча кирәк. Күп кирәк. Бу алтын гына да түгел, тагын нәрсә дә бар. Анда белмим. Бывает инде төрле була турчанкалар. Но в основном алтын сорыйлар, бик күп сорыйлар. Аның белән эшләр алар. Эшләмиләр тагын бирә шул. Ул матурлык өчен яисә ул ниндидер бер ышаныч өчен микән, үзеңә киләчәктә, белмим инде. Ну, бывали случаи, например, минем мужның сестренкасының подружкасы кияүгә чыга инде. Бу ярата инде мамалайн инде. Тегесе дә инде как бы ярата инде. Теге кызга инде алтыннарны алганнар инде. Анда цепочка шундый широкая инде, большая цепочка, менә хатлык алтын висит анда инде. Там браслет инде бер 5-10 штук ике яктан дагы. Мондай калын браслетлар алар. Менә булар потом. Мондайлар да бар. Ине. Потом әйткәннәр, например, аңа вот кияүгә чыгасың, алтыннарны чыгарып безгә обратно бирәсең дигән әниләр, например. Это показуха. Ничек инде? Потом Үзенең обратно безгә бирәсең. Кире бирәсең. Да. Ирнең әниләре була инде, И все, шуның белән инде расторгнули просто и все. Бу, әгәр дә яратышканнар икән бу егет. Беренче мөнәсәбәтләр шуның белән тәмамланды. Димәк, монда әтиәнидән дә күп нәрсә тора булып чыга инде, әйме? Бар инде андый кешеләр дә бар. Шундый странный кешеләр бар. Димәк, ул, мәсәлән, ул егет аның үзенең көче җитәрлек булмаган әле ул дәрәҗәдә. Получается, энләрен таный больше. Сиңа төрекләрдә шундый традиция булгач,
менә алтыннар туйда бүләк итү, сиңа бүләк иттеләрме соң? Инде безгә токтылар. Кабы алтыннар инде потом. Кире алдылармы соң? Юк, кире алмадылар. Ярар, онсы яхшы инде. Мен күбәй бер сорамадым инде, без простой бит инде. Теге нәрсә әле? Колье, язык, браслет, все инде. Это ничего не стоит. Бик кичкенә әйберләр инде ул. И самое главное, Турцияда мужиклар белән завидовать анда сөйләшергә кирәкми. Потому что кызларында как бы воспитанный кыз булса, ул барып та карамый. Если даже аны белән сөйләшергә тырышалар, ул будет даже если ул кызга ул малай ошады, ул не повернется аңа, ул будет аны отталкивать или телесәрсә итеп бетергән может теге и все. Ну шул очракта гына димәк ул кыз Алар тәрбияле булып санала инде. Алар очень высокомерный инде теге бик үзләрен яраталар прям. Ни өчен алар булгачалар өйдә көннәр буе телевизор карап торалар соңында. Димәк Үзләрен дә карамыйлар алар. үзләрендә карамыйлар. Мин нык эс күрдем үзем карап торам. А мине если әнисеннән юк, то кызларында точно юк. Ничек тәрбиядән тора инде. Наверное. Син бит инде электән спорт белән шөгыльләнә идең. Үзеңне һәр вакытта да карыйсың, анда мода буенча киенәсең. Син мөгаеналарда, аерылып тора торгансыңдыр инде башкалардан. Ну да, мен аерылам. Миннән сразу сорыйлар, сез кайдан дип. Татарстан дисәң, татар мен дисәң инде, алар прям безнеке бит син, типа. Үзебезнеке. Алар яраталар татарларны, прям яраталар. Яра рус түгел бит, типа. Димәк аларга да рус милләтеннән ниндидер ни бар. Негатив бар, особенно хатыннарның бар. Шулаймы? Потому что мужиклар, например, если теге Анталия ягына китә башласалар анда, теге отдыхмы, не отдыхмы, работамы, алар сразу сары кызлар белән гуләйтергә, типа. Вот именно сары, вот желтые волосы, аларда прям теге русскоязычный, теге рус кызлары сразу как бы башларына килә. Үзегезнең гаиләдә кызлар ничегрәк? Үзләренә карау мөнәсәбәт буенча дип әйтәм инде. Син элеккән гаиләдә. Алар сиңа гомумән ничектер синнән карап нәрсәдер өйрәнергә телиләрме, сорыйлармы, ничек киенәсең, анда безне дә өйрәт әле. Безнең дә шулай буласыбыз килә дип Сорыйлар, нәме сорыйлар. кызыксыналар. Димәк аларга үрнәк юк булып чыга бит, шуңа күрә. Шулай булып чыга инде, да. Потому что мен, например, килгәчтә сорадым, әйтәм, парикмахерская где? Кайда барырга була миңа? Белмим. Кызлар да шулай дип әйтә. Не знаю, типа. Мен үзем таптым бөтен әйберне инде. Маникюр где? Белмим. Маникюрны, педикюрны турчанклар вообще әйбәт ясаган. Можно йөрмәскә. Если только вот Анталия якларында теге безнең мастерлар әйбәт. Безнең мастерларны вообще нахыйраталар. Шулаймы? Анда бармы шундый менә блогерлык дигән нәрсә? Бездә бит хәзер бик популярланды, безнең кеше нәрсәдер төшерә, үзен төшерә, куя, нитә менә шундый. Хатлык юк. Интернет кыйбат булганга микән нәрсәгә икән? Белмим. Бу ишраган юк инде, телефон белән теге бик мәшгуль кешеләрне дип әйтимме соң инде. Юк, минем муж даже менә безнең провинция шундый бераз, ничек дип әйтәм, теге кичкенәрәк и анда русскоязычныйлар юк, теге әз инде, бик күренмиләр. Мен урамда гүләткәндә дә магазинда мен аларны күрә алмыйм. Алар юк почти. Әз инде. Безнең группадан да 130-153 человека только вот русских. Это вот бөтен провинция. Провинция нык зур, шулай караганда. Провинция просто районнарга нетелгән, бүленгән. И ул миңа вечно инде. Бери телефон. Кеше хорый бит. Даже магазинга кирсәм, мин не могу телефон держергә. Мин хотела бы теге кешеләргә күрсәтергә. Нәрсә сатуланчык. Но миңа просто әйтеп куйшалар, или әйтәчәкләр, ты зачем меня снимаешь, дип, например. Икенче яктан караганда, тынычлап яшәр өчен, тормышны яман тыйып яшәр өчен яхшы булып чыга бит инде. Интернетка, телефонга син мавыкмыйсың. Өйдә син нәрсә эшлисең килә, шуны эшлисең. Тагын нәрсә телисең, шуны эшлисең. Сиңа сүз әйтүче юк. Ул Юк. Бөтен гаиләләрдә шулай күпчелек булып чыга инде. Күпчелегендә минем күргәнем юк. Ир-атларга кыен, аларга бит менә булып чыга бит, гаиләне дә алып барырга кирәк, тормышны да торырга кирәк, финанс яктан булып чыга бит инде. Ир-атлар на самом деле анда вот именно турчанклар, если мен заметила инде, турчанклар ничектер үзләренең ирләренә внимание бирмиләр күп. Алар аны внимание хотят и ищут именно турклар инде. Теге Шуңа күрә өйгә килгәчтен инде теге мен хуш килдең дигәндә анда теге чтоб
Ниттен Каршы встретил инде, алдан каршы инде, алдан иә. инде, сөйләшеп отырдан инде. Вот андай берне алар хотят, а безнең русский хатыннар сөйләшергә яраталар. Алар өчен син сөйләгән шартлар ул ниндидер бер могҗиза кебектер инде мөгаен. Безнең бит халыкта шулай ияләнгән. Син көне-төне эшләргә тиеш. Анда эштә булмаса, өйдә син бит инде көне-төне эшлисең, я бакча, я анда авылда булса, сыер, мазар, белмим. Мин гомумән тыныч кына өендә ята торган кешеләрне күргәнем юк бездә. Шуңа күрә алар өчен ул ниндидер бер могҗиза шикелледер инде. Һәм алар барысына да әзердер шуның өчен. По внешности инде үзләрен безнең хатыннар лучше инде калалар, яраталар инде үзләрен теге другой степени яраталар. Турчанкалар безнекеләр именно вот үзенең, наверное, неен ярата инде. Тело дип әйтим инде, тышкы яктан. Ә тегеләр ички яктан үзләрен яраталар. Алар могут быть вообще там, не знаю, сколько килограммов и шухаты высокомерный. Шулаймы? Не. Безнекеләрдән да бер юк. Ял итү мәсьәләсендә ниндирәк традициялар бар анда? Анда бар бит инде пикник өчен дер зона. Пикник өчен это вот обязательно инде, да как будто обязательно булып калган. Например, суббота или воскресенье анда семья белән бер җиргә барасың. Пикник ясыйсың. Башыннан уйлыйсың да инде кая барабыз ана пикникка. Или можно кич белән берәр көнне инде. Тоже опять же сөйлисең, анда мясо купить, теге мангал алырга и всё инде нәрсә эшлисең анда. Менә сатып алабыз шунда. Ә бәяләр чагыштырмача ничегрәк? Ну, мне кажется, бәяләр только фрукты, овощи и одежда белән генә. Анда Түбәнрәк. Түбәнрәк. Калганнары тигезме Калганнары, яисә мне кажется, кыйбатрак? тигез. Мин теге әле нәрсә әйтмәдем. Акча эшләү мәсьәләсендә әйтәләр, төрекләргә дә, ну, ничек дип әйтим инде, авыр дип әйтәләр акча эшләү, гомумән яхшы дәрәҗәдә яшәр өчен җиңел түгел дип әйтәләр, дөресме ул? Ну, если синең бар специальность. Вот Турцияда вот безнең дә укыйбыз, университетларда укыйбыз инде, и безгә вот кирәк түгел бит инде, вот кирәк түгел и всё вот у всех так дип әйтим инде. Анда если синең есть образование, сине куллап алалар, то есть Белеме булган кешегә ихтыяҗ бар инде. Димәк, син әгәр дә белемең бар икән, кулыңнан эш килә икән, син акча эшли аласың, проблема түгел, әйме? Сине бөтен җиргә алалар. То есть по образованию сине алалар прям спокойно, син можешь эшләргә. Безнең русский хатыннарда, татарларда эшләр анда, хәтләр эшләр. Диплом переводится спокойно. Сиңа даже ана не нәрсәләр. Әгәр дә син тел белсәң, мондагы диплом белән син анда эшли аласың булып чыга. Ә тел белмәсәң, эшли алмыйсың тел белән. Ин беренче тел өйрәнергә, син любой диплом белән барып эшкә керә Или аласың. может сине вообще переводчик алырга. И всё. Тегене юк. Мин күрмәдем. Вот әйтәләр, типа там работы нет, монда киләләр. Анам туркларны, которые монда переехали, говорят, что анда работы нет, анда работы бар. Эшләгән кешегә кайда да бар. Эшлисе килгән кешегә бөтен җирдә бар дисә, можно на 2-3 работы сразу устроиться. Сюда яшәргә күп акча кирәк түгел. Анда син за продукты инде вот в месяц не хаты бирергә можешь. 5-10 мең бирәсең инде где-то за продукты в месяц. Мне кажется, это очень хорошо. Ну, баланың питаниесе белән бергә сөйләмәдем. 3 кешелек гаилә 5-10 меңгә ашарга ала, үзенә ашарга инде. Ашарга рәхәтләнеп можешь теге анытырга. Спокойно тегене. Аш калмыйсың, короче. 5-10 меңгә. Мин йөри торган кафеда не бар. Нәрсәле? С мороженым, мондай мороженое сата торган җир бар инде мондай. Бәләкәй генә киоск дип әйтимме. Ул мужик инде пока говорит, а меня говорит, усни говорит, каждый день мороженое от меня. Аны күрә, кил монда кил дип сразу мороженое бирә. Әйтәм, абый кирәк түгел. Әйтәм, абый, мин сезгә акча бирим инде. Балалар бәрәкәт дип әйтә, всё. Не надо, не хочу твоя акча. Савап булсын дип алар аңлыйлар менә нәрсә бар аларның. Алар аңлыйлар савап куян килгәнен. Балалар бәрәкәт. Ярар, җәмәгать, без шуның белән интервьюны, әңгәмәне тәмамлыйбыз. Әлфия, сиңа бик зур рәхмәт бүгенге әңгәмә өчен. Бик кызыклы әйберләр, үзебез өчен яңалыклар да ачтык дип әйтергә була. Иншалла тагын күрешергә насыйп булсын. Амин. Шатланып, сөенеп, Әминәне үстерегез. Рәхмәт. Бәрәкәттә. Пока-пока. Пока-пока.